Актанышта татар милләте өчен тарихи вакыйга. Көнчыгыш Кама аръягының тарихи-мәдәни мирасы һәм хәзерге заманы дип исемләнгән төбәк-ара конференциясе узды. Аның эшендә республика галимнәре, Татарстан һәм Башкортстанның туган якны өйрәнүчеләре, укытучылар катнашты. Конференциядән безнең чираттагы репортаж. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры урынбасары Олег Хисамов Актаныш районы башлыгына Татарстан мәгариф һәм фән министры булып эшләгәндә милли мәгариф белән шөгыльләнүче бүлек булдыру һәм туган телдә кирәкле китаплар нәшер итүгә башлангыч биргән өчен рәхмәт белдерде. Милли мәдәни мирасыбыз Актаныш, татар балалары өчен туган тел китабы, берничә томда аңлатмалы сүзлекләр бүләк итте. Иң чиста татар районы һәм республикада үсеп килүче яшь буынны да, балаларыбызны да шул рухта туган телендә тәрбия һәм белем бирүче район булып тора. Шуңа күрә дә барыбызның тарихи бурычыбыз бар. Татар дөньясына киләчәктә Актаныш районы да бирмәсә, кем бирергә тиеш дигән сорау белән яшибез бүгенге көндә дә. Уфа өязе татарлары 1722-1782 елларда халык санын алу материаллары тарихи белешмәсе тәкъдир ителде. Фикер алышуларны онлайн режимда йөздән артык тарих белән кызыксынучы карады. Тарих институтының этнологик тикшеренүләр бүлеге мөдире Гөлнара Габдрахманова дистанцион рәвештә Башкортстан татарларының гаилә һәм хезмәт кыйммәтләре темасына доклад белән чыгыш ясады. Россиянең төрле төбәкләрендә экспедицияләр уздырылуын әйтте. Башкортстанда да һәм бөтен Россия күләмендә халкыбыз аңлы, халкыбыз фикерли белә һәм әгәр инде кем гомер буе татар теле дә, татар мәдәниятендә тәрбияләнгән, үскән, әлбәттә, татар булып калачак. Актаныш халкы бай тарихлы, аның тарихи хуннар, Бөек Төрки каганлык, Болгар, Алтын Урда һәм Казан ханлыгына кадәр барып тоташа. Соңыннан бу төбәктәге халыклар Россия дәүләтчелеген саклауга һәм ныгытуга зур өлеш керткән. Озакламый узачак җанисәпкә бәйләвен дә искә алырга кирәк. Аннан килеп инде Актанышның 310 еллыгы, шулай ук районның 90 еллыгын да күз алдында тотсак, бу чара безнең татар иле өчен, татар халкы өчен бер зур чара буларак дип аңлыйм. Һәм монда катнашучылардан чыгып та әйтә алам, безнең тарих институтыннан да зур шәхесләребез кайткан, Яридән дә дип әйтик инде, шәхесләребез монда, галимнәр дә бар, язучылар да бар, һәм халык бик актив катнаша. Көнчыгыш Чулман аръягы халкының рухи һәм матди мәдәнияте, Чулман аръягы төбәгенең күренекле шәхесләре, Актаныш районы һәм Көнчыгыш Чулман аръягы тарихы темасына да сөйләшүләр узды. Фәнис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.